Сеңелем, тукта, мин, мин мәшһүр продюсер, мин сездән йолдыз ясыйм, җырчы ясыйм, артист ясыйм, артист ясыйм, сеңелем, кызым, бәгырем. Ә менә Света, сәлим, сеңелем, бер минут, бер, бер минут, сеңелем, менә мин, мин продюсер, мин, сеңелем. Моның, моның ятмәсе начар, моның белән тотып булмый, моңа бер кеше дә эләкми, бу, бу шул бугай, бүтән алыйм. Менә бездә инструмент күп, күп. Инструментлар әйбәт. Килә идем. Энем, син таныйсың мине. Кем шул син? Мин атаклы продюсер. Мин татар эстрадасына күпме йолдызлар, күпме артистлар, күпме моң, моңсызын, җырчысын, җырлаучысын биргән атаклы продюсер. Без сездән йолдыз ясыйбыз. Телисеңме минем? Ышанасыңмы син миңа? Мин бит Рәфис атакыз. Вообще. Мин ашыгам, мин ник китәсең? Ашыкма, энем, ашыкма. Юк, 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 юк. Әйдә, без синнән йолдыз ясыйбыз. Моны Син йолдыз булырга тиеш. Син бит йолдыз, күкләргә менә торган йолдыз. Афишалар үзеңә китер. Бастыра белән бастыра. Син сольниклар Мәскәү, Казан, Екатеринбург, Актаныш, Саба. Әстәгфирулла, синең белән матур ят. Без күп акча, акча. Нинди йолдыз инде? Минем бит тавышым да юк. Әй. Татар эстрадасында тавыш кирәк дим ул. Кеше ишетмәсен якында. Татар эстрадасында һич кемдә тавыш юк. Тавышсызлар белән дөнья тулган дисең әйтим. Япон техникасы хәзер супер-пупер техника бар. Юк тавыштан менә шундый тавыш ясыйлар мин сиңа әйтәм. Фредди Меркьюри отдыхает. Что ризалаш инде. Алтын мәче синең кулда булачак. Нинди алтын мәче? Мәчет түгел, мәче, алтын мәче. Бу безнең татар эстрадасында биргә торган иң мәшһүр бүләкләрнең берсе. Менә Америкада Оскар бар бит, бездә эстрадада алтын мәче. Ну, үзе пластмасс, конечно, ну, алтын белән сылаганнар, күзендә бриллиант ышансаң инде, әллә чәчәк пыяласы, әллә су пыяласы. Но ул һәрбер артистның сервантында, комодында, менә йоклый торган җирендә басып торырга тиеш, чөнки бу дәрәҗә, бу продюсерның эше, бу йолдызның эше. Ышанасыңмы син миңа? Шуннан. Шуннан. Шуннан нәрсә? Шуннан без инде рәхәтләнеп акча эшләйсез. Менә акчаның өстенә менә утырган кебек. Менә болай өстенә менә акча куясың. Һәм менә рәхәт. Акча, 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 акча. Энем, моның өчен сиңа бары тик кәгазьләргә кулыңны куярга кирәк. Һәм Ул эшебез яхшы. Юк инде. Юк эше. Син тыңла, син тыңлап бетер, син тыңлап бетер. Кул куйдың, бер эштә сиңа эшлисе юк. Бөтен эшне үзем эшлим. Менә Менә син бөтен тавышыңны миңа бирәсең, кыяфәтеңне миңа бирәсең, киемеңне миңа бирәсең. Ә син өйләнгәнме әле? Өйләнгән. Не, бу монысы бик, монысы бик начар. Әгәр дә син минем белән кул куйсаң, менә бу контрактка, бу килешмәгә кул куйсаң, сиңа өйләнү ярамый, хатын ярамый, бала ярамый сиңа. Синең вообще андый хәзер бер ун ел кызлар белән, хатыннар белән чуалырга ярамый, бала белән отказаться итәргә тиеш буласың, бары тик мине генә тыңларга бөтен хокуклар миндә булачак. Пас, паспортың, НЛ, ССС, нәрсә анда документлары бар, бөтенесе миңа, зато мин сиңа менә. Алтын бизәк, алтын тәхетләргә китәчәк. Ничек итеп өйләнергә дә бала кайтырга? Ну, контракт шундый инде, нисесе бит. Шулай булырга тиеш. Шоу бизнесның үзенең кагыйдәләре, үзенең таләпләре. Йолдыз буласың килсә икән, килә икән, нәрсәдер, нәрсәне беләндер корбан итәргә кирәк. Бөек эшләр өчен бөек корбаннар таләп ителә. Продюсер шундый булырга тиеш, шул беләсеңме син шуны, энем, менә бит ул йолдыз, менә булырга тиеш, менә шулай, энем, син бер эшләр эшләячәкбез, әлбәттә, йолдызларга менә сәхнәләрне гөрләтеп Илһам Шакировларның бүләгенә лаек була торган кешеләр булырга тиешбез. Татарстан сиңа карап гөрләячәк. Анда бик күңелле. Аптырап карап торма, әйе дигән Рәфис абый диде. Юк, әй, юк. Матур миңа ватан. Шундый әйбәт вариант иде. Кайсы Сез кем? Мин продюсер, таныдым. Ә мин Гүзәл. Җырчы буласың киләме сиңа? Килә. Минем шундый җырчы буласым килә. Сәхнәдә балкыйсым килә. Мин шундый яратам халык каршында җырларга. Ой, сачып та кирәк булмады. Сиңа синнән йолдыз ясыйм. Менә күз алдына китер, син йолдыз. Әйе. Менә минем өчен бар контракт кына укып кирәк. Күрәсеңме? Куям. Гүзәл култырга күп вакыт килешүгә, анда вак хәрефләр белән әллә нәрсәләр язылган. Тыңлама, тыңлама, сеңелем, дошманнар сүзе, көнчеләр сүзе, көнчеләр. Юк, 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 юк. Йолдыз буласың килә. Бик Ну, син карайсың. әйбәт хәзер менә. Кая юл? Менә, хәзер, менә. Соңгы итте, әллә ни укып торасың. Менә, хәзер, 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 менә, менә, сеңелем, менә көләләр дә, бар синнән түгел, синнән түгел, алар үзләре сине көләләр. Ай, менә, әйбәт, әйбәт. Бара, хәзер инде сез йолдыз, әй, хәзер менә миңа паспортларыңны, документларыңны, бөтен акчаларыңны, күлмәкләреңне, костюмнарыңны бөтенесен бирәсең. Һәм безнең контракт нигезендә син хәзер 10 ел егетләр белән танышмыйсың, егетләргә карамыйсың, үзең бернинди ихтыяр көчең юк, бернинди фикерләрең юк, бер нәрсәң юк синең. Син бар дип минеке генә. Без йолдыз. Киттек. Контракт бар, интернет бар. Бер генә, укый торсын, бер генә минут, бер генә минут. Әле менә шулай йомшак җәеп кенә катып тота торган Рамил белән. Әйе, катып тота торган Рамил белән. Килә, әйдә, майда утыр. Шулай, менә шулай. Мә, контрактны укый тор. Менә болайрак. Йолдыз булам. Йолдыз буласың, сеңелем, менә. Менә монысы да кирәк аның, кулларын күтәрә әлбәттә, менә. Монысы да кирәк аның, әлбәттә. Вот шулай. Бер минут башын, бер минут, менә. Монысы да кирәк. Менә шулай да киттерәбез дә. Эй, кара нинди булдың менә. Менә шулай, ха, тавышың да минеке инде синең. Менә, киттек әйдә.